Исәмесез, бүгін 17 март Россия президенті үшін тауыш беруінің 3-ші күні эфирда Татарстан хабарларының махсус шығарылышы. Сайлау участоклары ябылғанға қадар біздің хабаршылар сізге әлеге мөһим вакыйганың төп яңалыкларын җиткереп турыр. Бүген яңалыклар хезмәте сезнең игътибарга 10 махсус шығарылыш тәкъдим итәчәк. Татарстанда 2722 сайлау участогы эшли, тагын 45 вакытлы участоклар, алар хастахана, тикшерү изоляторы, шифахана, аэропорт һәм тимер юл вокзалында урнашкан. 3 миллионга якын кеше тавыш бирү хукукына ия. Сайлау барышын бездә 16 мең күзәтүче карап тора. Аларның бер өлеше чит илләрдән килде. Участоклар иртәнге сәгать 8-дә ачылды һәм кичке 8-гә кадәр эшләячәк. Тавыш бирү барышын безнең хәзер туры эфирда күрү мөмкинлеге дә бар. Хәбәрчебез Гөлнас Сайфетдинова Казанның 149-нчы участогында иртәдән эшли, ул 12-нче Татар гимназиясендә урнашкан. Монда 1000 кеше беркетелгән. Сайлауның 2 көнендә ничек тавыш биргәннәр? Бүген активлык ничегрәк? Гөлнас, рәхмәт сүз сиңа. Hayırlı gün Fənis, biz Qazanның 12-ci gimnaziyasında эшлибез. Бұл кызлар гимназиясы һәм дә бары тик кызлар гына белем ала. Сайлау участогы комиссиясы әгъзаларының да күбесе хатын кызлар, нибары 2 ир-егет. Участокка 1000 кеше беркетелгән булса, шуларның 130-дан артыгы дәүләт хезмәтләре порталы аша беркетелгән, аларның яртысы тавыш биргән инде. Шулай ук 17 кеше өйдә сайларга теләк белдергән. Аларны узган көннәрдә йөреп чыкканнар. Бүген ял көне һәм әле иртә булуга карамастан инде 5 дистәләп кеше килеп киткән. Участок сайлау комиссиясе рәисен тыңларга тәкъдим итәм. 5-16 числоларда 2 көндә бик актив йөрделәр сайлаучылар, 52% булды. Бүгендә көтеп торабыз, сайлаучылар килергә тиешләр бик күп булып. Өлкәнрәкләрдә, яшьләрдә бик актив йөрделәр. Яшьләрдә беренче көнне яшьләр күбрәк иде. Bir de Ярминкә мәйданында эшли, азык-төлек ризыкларны арзан бәядән сатып алырга мөмкин. Сайла, беләзекләр алгач кеше шунда уза, кирәкле продукцияны сатып ала. Әлбәттә, гаиләләре белән килүчеләр дә күп, алар узган көннәрдә бигрәк тә күп булган. Бүген инде гадәттә кичә эшләп, бүген ял итүчеләр тавыш бирә. Без алар белән дә аралашып алдык. Госуслуги аша мин бер открепление алдым и монда миңа удобно, мин монда үземнең тавышымны бирдем. Ирем минем үзе голосовать итеп кайтты, ә мин миңа монда уңайлырак. Көн дәвамында халык никадәр актив булыр, без күзәтеп барачакбыз, эшләүебезне дәвам итәбез. Фәнис, сүз сиңа. Рәхмәт, Гөлнас. Сайлауның беренче 2 көнендә Татарстанда тавыш бирү хукукына ия халыкның 63,3% участокларга барган инде. Бу Россия буенча иң югары күрсәткечләрнең берсе. Бүген безнең студиягә килгәч, Андрей Кондратьев Татарстанда вакыйганың тыныч узуын, хукук бузу очракларының теркәлмәвен әйтте һәм әле участокларга килеп өлгермәүчеләрне сайлауның төп көнендә тавыш бирергә чакырды. Все прошло в штатном режиме. Барысы да тыныч үтте. Сайлау участокларында хукук бузулар теркәлмәде, сайлау нәтиҗәләренә йогынты ясыйдырган шикаятьләр килмәде. Бүген 17 март. Кәефебез яхшы, һава торышы яхшы. Әле тавыш бирмәгән татарстанлыларны сайлау участокларында көтәбез. Алар иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр эшли. И до 20:00. Бүген иртәнге 9-га ук Татарстан Фәннәр академиясе президенты Рифкат Миннеханов хатыны Рәисә ханым белән тавыш бирергә килде. Алар Казанның Совет районында 110-нчы лицейда урнашкан 366-нчы участокта сайлый. Монда 3000-нан артык кеше теркәлгән. Тавыш бирү актив рәвештә үтә. Халык гаиләләр белән килә. Миннехановларда да һәр сайлауга гаилә белән йөрү традициягә кергән. Гел бергә йөрибез. Безнең балалар зур инде, аныклар бар. Шунчалар аерым бездән торалар. Әлбәттә инде һәрберсе сайлый. Шуның монда инде теге безнең тавыш бирүчеләр күбәя. Ватанны саклаучылар фондының Татарстандагы җитәкчесе Гүзәл Удачина бүген 455-нче участокта сайлады. Монда 3000-нан артык кеше теркәлгән. Шуларның яртысыннан артыгы тавыш биргән инде. Вместе с мамой, с папой, с братишкой, с младшим мы идем в ту же школу, где мы учимся каждый день. Бала чакта әти-әни мин укыган мәктәптә тавыш бирә иде, соңыннан бюллетеньне тартмага үзем сала идем. Анда музыка уйнап тора, ярминкәләр эшли, мөхите үк рәхәт. Хәзер шушы үрнәктә үз балаларымны да тәрбиялим. Сайлауларга бергә йөрибез. Они нам давали свой заветный бюллетень, который мы сами своей рукой клали в соответствующую урну.
Әгәр дә сез үз сайлау участогыгызны белмисез икән, Россия үзәк сайлау комиссиясенең сайтына кирергә кирәк. Монда цифрлы сервислар бүлеген табасы һәм сайлау комиссияләре турында мәгълүмат дигән кушымтага басасы. Анда үзең теркәлгән адресны язуга берничә секунд эчендә сайлау участогының адресы һәм анда барыр юлны күрсәтүче карта килеп чыгачак. Әлеге мәгълүматны шулай ук дәүләт хезмәте порталындагы шәхси кабинет ашада табарга мөмкин. Президент өчен тавыш бирү кампаниясе быел Татарстанда гаилә белән сайлыйбыз шигары белән үтә. Участокларга күпләр барлап һәм балалары белән килә. Шуларның берсе Казанда яшәүче Усмановлар. Аларның 4 баласы бар. Кызлары акробатика, биатлон белән шөгыльләнә. Уллары робот техникасы белән мауга, сайларга да бергә бардылар. Өйдә дә, спортта да, иҗатта да бергә алар, сайлауга да гаиләләре белән бара Усмановлар. Көне дә бәйрәмчә, җылы һәм кояшлы. Миләүшә белән иреп 3 кыз һәм 1 ул тәрбияли. Сабыйлары дини, шулай ук дөньяви белем алып үсә. Җәмәгать эшләрендә актив катнашу балаларның киләчәге өчен мөһим ди әтиәниләре. Гаилә безнең ул киләчәгебез һәм алар күреп үсәргә тиешләр. Шушы сайлауларда катнашу ул димәк мөһим булганын һәм алар да тавыш бирә алганын аңларга тиешләр киләчәктә. Күп балалы гаиләләр илнең нигезе, алар ныклы, бердәм, тату булганда гына ил киләчәге ышанычлы ди Усмановлар. Шуңа сайлау участогына да барысы бергә килделәр. Әтиәнисенең тавыш биргәнен балалары көтеп торды. Бюллетеннәрне тартмага бергә салдылар. Без балаларны бүтән кружокларга, түгәрәкләргә йөртәбез. Алар киләчәктә безнең дәүләтнең терәге булсыннар. Албардай кешеләр булсыннар дип. Балаларның кечесенә 3, зурысына 11 яшь. Кызлары бию, акробатика, биатлон белән шөгыльләнә. Уллары йөзү, шахмат белән мауга. Здесь на 6-й, а здесь на 1-м. Уллары Хәлил хәзер популяр тармак цифрлы технологияләрне дә өйрәнә. Роботлар ясый. IT юнәлеш киләчәк һөнәре. Шуңа шушы түгәрәккә бирдек ди әтиәнисе. Ирек Усманов Башкаланың Казан Нуры мәчетендә имам, хатыны хуҗабикә. Ул балаларны төрле түгәрәкләргә йөртү өчен җаваплы булса, мин күбрәк ислам дине кануннары белән таныштырам ди әтиләре. Балалары ураза да тотам. Иң балаларга зур бүләк калдырырга мөмкинлек булса кешенең, ул дини тәрбия биреп калдыру. Коръән укый беләләр, дуалар беләләр, өйрәнәләр. Һәм әлбәттә инде дөньядан да калмыйлар, социаль шелтерләрдә дә бар, апаралар үзләренең блогларын. Гаиләләрендәге матур гадәтләрнең тагын берсе бергәләп ялга барып кайту. Әнә шулай үзләренә генә хас гадәтләрне, йолаларны саклап, гаилә кыйммәтләренә тугры булып яши Усмановлар. Инзилә Хусаинова, Рамзил Гарипов, Александр Лобанов, Владимир Гурьянов, Яңа гасыр каналы. Бүген безнең каналда көн дәвамында турыдан-туры эфирда гаилә белән сайлыйбыз дип аталган 12 сәгатьлек телевизион марафон үтә. Ул кичке 8-гә кадәр дәвам итә. Безнең чыгарылышка кадәр зур студиягә Шамсуаровлар, Латыйповлар, Шәмсетдиновлар гаиләләр килде. Шулай ук Андрей Кондратьев һәм Лейла Фазлыева чыгыш ясады. Көн дәвамында бөтен республикадан 31 гаилә, күп балалылар, династияләр, танылган шәхесләр, шул исәптән балалары белән хөкүмәт әгъзалары, сәясәтчеләр катнашачак. Булгар радиосыннан хезмәттәшләребез 7 тапкыр турыдан-туры эфирда кушылачак. Акбарс Арена стадионыннан гаилә фестиваленнән элемтәгә чыгалар. Бу марафонның төп максаты бу сайлауларның менә шундый кешелекле йөзен күрсәтергә кирәк бит. Менә безгә килгән семьяларның алар бер үзенчәлекләре бар. Алар барысы да бу дәүләттә, бу республикада үзләрен балаларын үстереп, тормышны кырып, киләчәктә яшәргә өметлиләр һәм киләчәктә үзенең тормышларын менә шунда күрәләр. Безнең каналдагы марафон вакытында оештыручылар автомобиль уйнатачак, президент сайлауына гаилә белән килүчеләрнең һәм фотоны социаль шелтергә махсус хэштеглар белән куючыларның аны оту мөмкинлеге бар. Татарстандагы 2 пар инде мондый бәхеткә ия булды. Аларның берсе Актаныш районында яшәүче Гардисламовлар, икенчесе Лоиштан Хөснетдиновлар. Бүген Гардисламовлар марафонга туры эфирга килде. Кич белән инде ял итәргә дип яттым, әле иптәшем телевизор карап калды. Телефонны обычно кулга аласың бит инде, кулга алгач язалар. Вы выиграли, поздравляем, киттеләр, звонить итәләр тиз генә. Ышанмадык, берничә. Бу минутка шундый яңалыклар иде. Татарстан хәбәрләренең киләсе чыгарылышы көндезге 2нче яртыда, 1нче яртыда новости Татарстана тапшыру эфирга чыгачак. Сайлап кайтырга онытмагыз.